Исәмнісіз эфирда душанбе күн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алға таба кайбер темалар турында. Чаллыда төзелешек онкология диспансерының проект документларын әзірлейлер, әлеге учреждение нинди мөмкинлекләр ача. Яңа ел бәйрәмнәре алдыннан такси хезмәтенә зарланулар арта. Кулланучылар хокукларын яклау өлкәсендә күзәтчелек идарәсе кайнар элемтә телефоны ачты. Балыкка киткән җиреннән өенә кайтмый, су астыннан балыкчының үле гәүдәсен тартып чыгардылар. Сәламәтлек саклау министрлыгында Чаллыда төзелешек онкология диспансерының проект документларын төзиләр. Ул ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсендә янында урнашачак. Белгечләр бина төзелешенә киләсе елда керешергә ниятли. Әлеге проект нинди мөмкинлекләр бирә, Гүзәл Шахапова ачыклады. Чаллыда ямансыш дигән диагнозны ешрак куя башладылар. Табиблар моны халыкның картаюы белән бәйле. Нигездә рак белән КАМАЗ сызырга килүчеләрнең беренче буыны авырый. Шуңа да ауруны вакытында ачыклау һәм комплекслы дәвалау мөһим. Реализация данного проекта она позволит объединить в рамках одного учреждения и хирургическую помощь, там запустить дневной стационар хирургической помощи. Это будет очень мощная амбулаторно-поликлиническая диагностическая база. Это будет отделение химиотерапии, и это будет самое главное, это и радиологическая помощь. То есть возможность проведения лучевой терапии, что сейчас очень востребовано у нас в Республике Татарстан. Бинаны ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсе янында төзергә телиләр. Мы 15 января проектно-сметная документация будет сдана для прохождения госэкспертизы. Мы готовим соответствующие предложения, делаем расчеты. У нас сейчас ведется активная работа. Яңа төзелгән онкология үзәгенә чаллылар һәм республиканың төньяк көнчыгыш районнарында яшәүчеләр мөрәҗәгать итә алачак. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. КАМАЗ еллык нәтиҗә ясады. Ирешкән уңышлар һәм киләчәккә планнар хакында завод җитәкчелеге журналистларга сөйләде. 2017 ел уңышлы булды дип билгеләде башкарма директор Юрий Герасимов. Җитештерү һәм сату планы артырып үтелгән. 36 мең дәнә йөк машинасы җитештерергә планлаштырсалар, бүгенге көнгә инде 39 мең КАМАЗ әзер. Киләсе елга бу күрсәткечне 4 меңгә артырырга телиләр. Пресс рам заводында яңа кабиналар җитештерергә уйлыйлар. Әлегә каркасларын Германиядә штамплыйлар, әмма яңа елдан бу процедура Алабугада башкарылачак. Наш акционер Daimler вкладывает в это оборудование самую современную технологию в области окраски. Я не буду в тонкости вдаваться, но могу вам сказать, что впервые в мире будет приведена такая окраска, и экономия лакокрасочных материалов, она существенно будет по сравнению с существующей технологией. Это первое. Ну и самое интересное, и то, что для города полезное, выбросы в экологические здесь, ну, в общем-то, несравнимо с тем, что вообще имеется в мире. Яңа ел бәйрәмнәре алдыннан такси хезмәте белән кулланучылар өчен кайнар элемтә телефоны эшли. Кулланучылар хокукларын яклау өлкәсендә күзәтчелек идарәсе белгечләре белдерүенчә, бу чорда зарланулар арта. Кайнар элемтә телефоны буенча шалтыратып такси эшчәнлегенә кагылган норматив таләпләр, иң танылган хокук бозу очраклары, кулланучы хокуклары хакында мәгълүмат белергә мөмкин. Бушлай телефон 22 декабрьгә кадәр эшли, шалтыратулар эш көннәрендә 10-нан 16 сәгатькә кадәр, 12-дән 12:45 сәгатькә кадәр төшке ашка бүленеп кабул ителә. 10 декабрьдә поездларга алдан билет сату вакыты 90 көнгә, ягъни 3 айга кадәр арттырылды. Шулай ук бүгенге көннән 2017-2018 елларга поездлар хәрәкәтенең яңа расписаниесе гамәлгә керде. Әмма шунысын да истә тотарга кирәк, башка илләргә баручы поездларга билетлар элеккечә 60 тәүлек кала, ягъни 2 ай алдан сатыла. Бу хакта Россия тимер юллары хәбәр итә. Компания планнарында шулай ук Россия поездларына 120 тәүлек, ягъни 4 ай алдан сатуда бар. Тик бу 2018 елда гына булыр. Водолазлар 2 тәүлек буе суга баткан балыкчының гәүдәсен эзләде. Навигатор яхта клубы районында 70 яшьлек шәһәрдәшебез велосипедка утырып балыкка китә. Ярдан 100 метр узгач суга төшә. Боз өстендә коткаручылар калдырган эзләр бар әле. Иракта суга баткан балыкчының аяк киемидә ята. Аянычлы хәл 9 декабрьдә иртәнге 10-нар тирәсендә була. Иратның суга батканын җәмәгать коткаручысы күрә, ул территорияны тикшерә торган була. Әмма пенсионерны коткарам дип үзе дә суга төшә. Берничә минуттан махсус техника белән коткаручылар килә, ләкин соң була. Первый день обследовали дно, водолазы потерпевшего не обнаружили. Ну, практически до темна они проработали, и спасательную
спасения пришлось отложить до утра другого дня. Шалыда bir atna elek kine suutda şuňa biz әле туңып өлгермәгән. Яр буйлары нык булса да уртага таба куркыныч. Вот он, двухслойный, 10 сантиметров. Құтқарушылар bizda балык тотучылар көп де, кайберәүләр судан баткан балыкчыны тартып чыгаргач та кармакларын куярга ашыкмаган. Инспекторлар тагын bir атна салкын һава торышы сакланса, biz эслеге ныгырга тиеш дип фаразлый. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 16 декабрдан Чоллыда яңа ел козды дип аталган ярминкәләр башлана. Алар 16, 17, 23, 24 декабрь көннәрендә узачак. Быел ярминкәләр өчен 2 мәйданчык билгеләнгән. Шамил Усманов урамы буенча Пушкин урамыннан Вахитов проспектына кадәр аралыкта һәм Төзүче стадионы янында. Үткәрү вакыты 8-дән 15 сәгатькә хәтле. Ярминкәләрдә сатып алучыларга Татарстанның төрле районнарыннан килгән кош ите тәкъдим ителәчәк дип хәбәр итә Башкарма комитетының матбугат үзәге. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән саубуллашам. Кичләрегез имин үтсен, сау булыгыз. Медицина мирового уровня Medicalon Group в Набережных Челнах. Лечение эрозий, эндометриоза, миомы, опущение органов малого таза у женщин. Звоните 55 20 20. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб, а на куртки и пальто гигантские скидки. Плюс пуховик в подарок. «Зима». ТЦ «Палитра», 3-й этаж. Невероятно, но факт. Половина жителей Земли никогда не видели снега. О! Отправим. Знаешь, как обрадуется. В корпорации «Центр» и «Селдом» впервые кредит со скидкой. На стиральную машину загрузкой 6 килограммов скинули 1200. На юге что думают? Мы песка не видели.